Узган атнада Салаватка прибалалар бакчасында тәрбиеләнүчеләр урамда экологик акция үткәрделәр. Шәһәр паркларын, ишегалларын һәм башка җәмәгать урыннарын чүп-чардан арындыруга, өмәдә катнашуга чакыруны максат итеп куйган флешмобта алар бик теләп катнашты. Гомумән, Салават күпрендә экологик тәрбия буенча зур эш алып барыла. Балаларга экологик тәрбия бирү буенча без бу эшне күптәннән башкарабыз инде. Табигатьне яратырга, үсемлекләрне, тирәклекләрне яхшы тәрбияләргә, табигатьне үз күзең белән күреп, тоеп белеп, белергә өйрәтүне без кечкене яшьтән алып барабыз. Балалар, без чиста шәһәр өчен өмәләрдә актив катнашыгыз кебек плакатлар белән узып баручылар игътибарын җәлеп иттеләр. Экология темасына ясалган рәсемнәр тараттылар.